Тарих яңарып тұрса да, үткәннәр онытылмай. Бейік Ватан сугышы елларында йөзләгән райондашыбызның ізе, жан авазы қалған Суслангер жеріне якташларыбыз елда барып, дұға қылып қайта. Эшмәкәр Рифкат Шафиков инде 7-нче ел шушы жердә корбан ашы уздыра. Чираттагы материал Теләче һәм Саба районы халкы булган сәфәр хакында. Ике район халкы ерак юлга тукталышлар ясап, бер-берсе белән танышып, Суслангер җирендә булган бабаларының, туганнарының тарихын сөйләп барды. Мари урманнары эшенә ул елларның бик күп сире яшеренгән. Хәрби лагерь булган җирләр белән танышу, зиярат кылудан башланып китте. Бирегә авырып, ачлыктан хәлсезләнеп үлгән 266 солдат җирләнгән. Тарихчылар бу саннар тагын да күбрәк булырга мөмкин дигән фикердә. Вафат булганнарның исемнәре язылган мәрмәр такта җиңүнең 75 еллыгына дәүләт программасы буенча яңартыла. Җирлек башлыгы Сергей Кудряшов бу урыннар һәр даим безнең күзәтүдә ди. Аъуду биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Суслангер авылы Казан Ешкарала тимир юлы төзелә башлагач 1927 елда барлыкка килә. 4 вагонлы паровозның урман эченнән дә узуы мәгълүм. Сугыш башланганчы Көмешкүл янында хәрби полигон булган. 1941 елның августында хәрби өйрәнүләр лагере барлыкка килгәч, бик күп солдатлар шул исәптән бөгелмәдә формалашкан 31 номерлы запас полкта нәкъ менә бирегә китерелә. Ләкин бу җирләр аның кадәр хәрбине кабул итәргә әзер булмый. А в 41-м зима наступила очень рано. То есть они... Холодные зимы. Да, холодные, голодные. И продовольственный склад ставить, вот даже уже посмотришь по приказам и вообще поэтому. Продовольственный склад в результате пришлось перенести в поселок Суслонгер. То есть здесь продовольственного склада не было как такового, потому что не было подготовлено ни землянок. То есть они рыли землянки для себя вначале. Особенно 41 и 42. Потом в 42-м продовольственный склад сюда привезли. В 42-м уже построили баню. Вот здесь уже было. А вот с 41 по 42 это было самое-самое тяжелое время. Да, они очень сильно голодали. И офицеры, конечно, жили в поселке. Это на Заводской улице. Там. И в бараках были на Железнодорожной улице. Они жили там. А вот в 43-м здесь уже были построены казармы для офицеров. Здесь жил младший состав. Да, только младший состав. Торырга урын булмау, ачлык, салкынлык, авырулар һәм аңа өстәп кешелексез командирлар күпчелек үлемнең төп сәбәпчесе була. Хәрби лагерь турындагы чын дөрестлек язылган хат могҗиза белән Мәскәүгә барып җиткәч, 1943 елда Советлар Союзының беренче маршалы Климент Ворошилов Суслангерга үзе килә. Хәрби бурычын намус белән башкармаган командирлар юк ителә һәм уңай шартлар барлыкка килә башлый. Менің әтеймінде соғыш башлағаны соғыш вақытынан бірінші күннен болғанымда Суслангерде оның өзі сөйлеген егі емеші, әне сөйлеген бойынша ғана білем. Әне мұнда әтейінің абысының қызы Базия апай білен алабғаш. Бізі кетіргенler шалға, кіргенде алабында бермегенler, мұнда нелер шал солдатлары, НКВД солдатлары талап болғанlar. Мұнда әтей мұнда ұхат болмады, соғышқа ілекті. Соғышқа ләгіп, Сталинград флотында 43 елны қотайланып қайтты. Ике район халкы истәлек ташлары белән танышты. Тирән чокырга әйләнеп калган элеккеге клуб землянка урыннарында булды. Минем әти Мөхәммәд Сафа Нәбиулла улы 1911 елгы соғышка 41 елны алынды. Августның 22-сінде мұнда болған енді Суслангерде. Әті өлгенше ашлықтан қорықтайын мұнда ашлығы келіп келген компьютерға. Сіздің Алла сақласын ашлықны көре yazmasın деп әтрағын дейінді. Коръән ашын уздыручы Шафиковлар гаиләсе тарихында да Суслангер тирән эз калдырган урын. Рифкат абиның тормыш иптәше Гөлнур апаның әтисе Рауил Зарипов та була биредә. Без 10 бала үстек. Иң олысы мен булдым. Алланың бергәненә хисапсыз шөкер, ач булмадык, ялангач булмадык.
әти 90-ға жетті. Шушында Суслангерда нешек етіп телміргенлерін сөйледі. Не ішлеп тыңнап отырмадық екен деп ақ келіп жүрем енді. Сөйлері. Мен 4-ші классқа Кибешіге ауылға түштім. Ескі заводта тұрадыр ек. Қазір шол әбейінің бабайы өлді де, әбей янда тұрдым. Мен шоңа көре бүтінісін біліп те бітірмейм. Менің бабам әни яғынан Темірғали оғлы Ғабділғалим 41-ші жылы соғышқа алынып, шушы Сослангер лагеріне қызметке ілегенде. Енді мұнда солдатларының ашлық ғаламетін бүгін біз мұнда гидтің сөйлеуінен бек көп нәрсе аңладық, ишіттік. Мұны әни әбейлер бізге сөйлегені тоже 43-ші жылы Ворошилов келіп мұнда тәртіп салғаннан соң солдатларны көбісін аяқтағыларны соғышқа зоталар, енді хәлсізлерін үйге ялға қайтаралар. Мен бабай 14 күнлік ялға қайта, ол қайтқанда ашлықтан шулға ілішішінген бұла. Мұның итігін салдырырға тырышалар, ол салдыртмай итігін, ол қазынанықы, мен аңар жауап бересім бар, мен ол итігіні кестірмен деп салдырмай сол кейі. 14 күн ял еткеш, енді бабай кері соғышқа кетерге уақыт жейді, аларны полгын кері жиялар көресің. Аны Қойынсар вокзалына мінгіріп, вагонға насылкы білен салып соғышқа кіртіп жібері. Сол кей бабай Смоленский өлкәсіне әлігі, Смоленскийда ярты ел соғышқаннан соң батырлаша қалақ болды деген хабары келе. Бабайның соңы хатында шиғри юллар бар. Қойыш баулы темір мылтық бірді түшмек қолымнан, құяш байыға ай қалыққа біз қайтабыз ойыннан деп, нашындай хатирелер. Һәр ел биреге атасы, бабасы, туғаны Суслангер жерінде болған яңа кешеләр килә. Һәм элек якыннарына бу җир хакында күбрәк сөйләтмәгән, сөйләгәндә аларны тыңламаган өчен үкенү хисләрен кичерәләр. Мари урманында безнең яклардан күпме солдатның өйрәнүләр узганы да төгәл билгеле түгел. Әтиемнең әтисе, бабам Захидулла улы булган. Ул шушы Суслангернең башлангычында булган инде, аның яшердәген фронтка барга, улы булганга армияга китә дип җибәргәннәр. Соңгы шиктә ул ничектер менә шушында Суслангерга килеп эләккән. Мин бабай белән аралашырга туры килмәм. Бабай фронтка китә алмаган. Авырып киткән вакытта кайтарып җибәргәннәр аны өйгә, авылга итәргә кирәк. Менә шунда кайтып ул озак тора алмаган. Башка зана ортып тагын инде ширләр бар дөньяда, күбесе эләгеп шушыннан дөнья куйган. Менә сез бүген Суслангерда булдыгыз. Нинди хисләр кичердегез? Мин моны кешеләр шулай Суслангерга группа белән барганнар, экскурсиягә дигән ишеткәченнән әйтәм, белсәм мин дә гел нитәдер, устанып куядыр. Инде бу юлы менә военкомат безнең сайтка куйды дагын. 8 сәгать 4-тә генә мин как раз күреп алдым да. Иптәш Садык шалтыраткан идем. Пожалуйста, урын бар, сәгать 7 артага мәчет каршына төшәсең дә, утырып китәсең диде. Дөрестән дә шулай булды. Монда мин бик зур нәрсәләр тулкынланып кичердем әйтергә кирәкме. Күп сөйләгән иптәшләрнең чыгышларыннан, аннан соң документальный китерелгән мәсьәләләр, бу документальный хатлар, фактически кеше кулыннан язылган хатлар укылдымы. Булар бик тетрәндерә торган минутлар бар бу хатларны укыганда, тыңлаганда. Короче, мин бүгенге сөкендә үземнең үткән алдыма куйган бурычны үтәдем. Шушы җирләрне үз күзләрем белән күрдем. Аларның кичергән авырлыкларын яңадан да, кем әйткәндәй, күп дәлилләр белән раслап сөйләделәр дә. Иң авыр вакытларда, гомерләренең соңгы минутында да солдатлар туган якларны, якыннарын сагынып искә алгандыр. Без дә бу җирне белергә, аны буыннан буынга тапшырырга бурычлы.